концертларга кеше яшәк нинди генә бул, ничек кенә булса да, чөнки менә күңел шуны таләп итә. Барыбер менә эшкә барасың, кайтасың, алай гына булмый ул. Һәр вакыт ничектер күңелне ачасы килә. Шуңа күрә менә без бүген гаилә белән Айдар Галимов концертына килдек. Уфадан туры килдебез менә Казанга, ял итәргә дә килгән идек. Шуңа күрә бик шатбыз. Менә безнең күңелләребезне шундый күтәреп, дәртләндереп, без инде бик позитив энергиялар алып кайтып китәбез, куанышып. Чыгыш ясый башлаганнан бирле яратабыз. Без аның бер концертында да калганыбыз юк. Алы яшьтә булсам да, мин аның концертын 2 тапкыр карыйм. Башта елда 2 тапкыр карыйм. Кияу бүләк итеп безгә билет алып бирде. Менә шуңа без килдек концертка. Бик шады. Бик әйбәт алып бара җырна. Үзе сөйли, үзе җырлый, үзе бии. Бик шады. Шу ялы пока хәмнә бик матур шат. Мен өзім қазақмын. Айдар Галимов ол бит Қазақстаннан келген, Қазақстанда туған. Біз қазақтар аны бик яратабыз, аны бик хөрмәт итәбез. Аның концертларына һәр вакыт Казанга килгән сайын билет алырга тырышабыз. Кризис булса да дөньяда все равно Айдар концертына жәл түгел безнең акчабыз. Чын күңеленнән җырлый. Үзе җырлый, аны карамыйча ничек инде. Өйдә утырып торасың. Айдар нигә килгәч, Казанга килгәч. Шуның хәтле яратабыз без аны. Аны күңелләр күтәрелеп китә, яшисе килеп китә.